Топой авылында капиталь ремонттан соң фельдшерлык-акушерлык пункты ачылды. Бердәм Русия сәяси партиясының реаль эшләр проекты ярдәме белән башкарылган хезмәттә барлык авыл халкы көч салган. Әлеге учреждение мәдәни учак, клуб һәм авыл китапханасы белән бер түбә астында урнашкан. Кыска вакыт эчендә ремонт эшләрен башкарып, пунктны сафка кертүдә авыл халкының аеруча Азат Гарданов, Камил Галимов, Венер Гыйлметдинов, Гүзәлия Шакирова һәм башкаларның өлеше зур. Ремонтлар безнең башланды март башында. Бunda гомумән катнашты инде авыл халкы. Һәм инде менә бүгенге көндә без бүтән эшләрендә тәмамладык. Иң башта әйтеп үтәсе килә инде безнең Утныклар нукталары яңартылды. Шуннан су системасы яңартылды. Яңадан керттек суны. Канализация үткәрдек. Идәннәргә ОСП түшәп, аның өстенә линолеум җәеп куйдык. Стеналарны җимерелгән җирләрен штукатуркалап бияп чыктык. Һәм инде тәрәзәләр алыштырды, ике яңа ишек куелды. Авыл фельдшеры Физалия Гыйләҗетдинова биредә 30 елдан артык хезмәт сала. Топой халкы ак халатлы фәрештәсен күз карашыннан аңлый, яхшы мәгълүмәдә яши. 87 елны килен булып төшкәннән бирле шушы авылдамын. Шушы медпункт фельдшер һөнәрен сайлап, шушында эшли башладым. Авыл халкы белән бик дусбыз, әйбәтбез мөнәсәбәттә. Алар мине аңлай, мин аларны аңлыймын. Элекке пунктыбыз өске катта булулык белән инде монда авторитетта бит җайсызрак инде. Әбиләргә менергә, төшәргә, шуңа бунда төштек. Бер сүз белән әйткәндә, авыл халкының сәламәтлек саклау ягыннан мәсьәләләр хәл ителгән. Фельдшерлык-акушерлык пункты барлык заманча таләпләргә дә туры килә. Кирәкле җайланмалар белән тулыландырылган. Хәзер әлеге җирлек халкының санитар таләпләргә туры килгән уңайлы шартларда медицина ярдәме алу мөмкинлеге бар. Җәннәт инде менә дип үз шатлыгы белән уртаклашты авыл фельдшеры Физалия Әүхәди кызы. Безнең габында суда кертелде. Җылы су бар, Аллаһка шөкер. Су керде, су чыкты. Бүгенге көндә 245 население. Күпчелекләре олы яшьтәгеләр. Күбрәк инде авыл буйлап йөрим, өйләргә барып врач назначениялар үткәрәм, вызыфлар була инде. Балалар да хәтсез, хәзер генә әзәеп киттеләр. Назначенияларны үтәбез инде, врач назначать иткәннән. Диспансеризациялар буенча йөрибез. Һәрберсен өенә барып аңлатып, нәгәлеген вакытта карантин вакытлары бит инде. Һәрбер өйгә барабыз, әбиләргә аңлатабыз. Ничек балаларга шушындай моментларда, шуннан балалар бар бит инде барыбер да. Минем 17 яшькә чаклы балалар 25 бүгенге көндә. Аларга прививка ясала. Әйе, көн дими, төн дими кеше сәламәтлеге сагында тору җиңел эш түгел. Антына тап төшерми, сайлаган һөнәренә тугры калып, күңеле тулы мәрхәмәтлелек, йөрәгендә бары изгелек булган фельдшер Физалия ханыма авылдашларының аның янына тик профилактик чаралар белән генә килүен, тынгысыз хезмәтендә уңышлар теләп калыйк.